Құрбан байрамы күнді Түкәт ауылында мәсет асу тантанаһы булып узды. Элекке башлангыс мәктәп бинаһы хәзер иман йортына әверелде. Мәсеттә официаль рәвештә тик ноябрь аенда гына асасактар. Әлегә намаз кылу, очрашулар узгару өчен иман йорты ишекләре һәркемгә асык. Халыктан хорауларын йыкманылар, ошо мәктәпте мәсет итеп эшләтергә рөхсәт бирделәр. Инде моны бүген шуга мәсеттә асу тантанаһына Құрбан гаетенә йыелдык. Моны ике авылның ардаклы, тәкъвәле ирләре, кызлары белән бергәләп. Инде Алла Тәгаләнең шуның ризалыгы белән безнең шунда мәскә йөрүләребез озайлы булган. Моны мәстең манарасын төзеп бетеп, алдагы көннәрдә матурлап тантаналы мәсеттә асу тантанаһына йыелырга насыйп итсен инде, әмин. Шулай ук Уфанан Диния нәзәрәтеннән дә тәкъвәлләр килеп, ошо мәсеттә ашыда катнашсыннар инде, амин. Мәсет бинаһы тулыһынча матур төс алһын өчен уга тик манара гына итмәй. Был эштә тиз арала хәл итергә һөйләште түкәтләр. Ошо куанычлы көн белән бөтә авылдашларымды, туганнарымды, дусларны, танышларны бөтәһен дә котлайым. Озак куанычка булһын, ошо йорт иман таратып, халкыбызга иман килтереп, илебез имен булһын, һәр гаиләгә уңышлы тормыш бирһен, һәр кайгыга исәнлек, һаулык биреп, безнең авыл халкы бик тырыш, быел һаумыгыз авылдашлар үткәргән вакытта ла күрһәттеләр үзләренең уңганлыкларын, бик матур итеп төзәткәннәр, буяганнар, матур тырыш яшәйләр, куанып кайттым. Шулай һәр вакыт алдыңгы булып, безне куандырып калган яшьләргә үлгү күрһәтеп, шулай матур итеп яшәргә булһын, озак хезмәт итһен ошо мәсет булып, кулыбыздан килгәнчә бөтәбез дә тырышайык, авылдашлар. Иман кайтһын авылыбызга, азан ишетелеп торһын һәр сак. Уңыш теләйем, бөтәгезгә лә исәнлек, һаулык теләйем. Бәхетле булыгыз, исән-һау гомер итегез. Бездән калган яшьләр дә ошо юланы дәвам итеп, озак хезмәт итһен ошо йорт безгә. Безнең иҗади төркем Ялсы авыл биләмәһенә караган Хапаш авылында ла булып кайтты. Билдәле булуынча, Хапаш авылы быел иң матур авылдар конкурсы финалына узды. Байрам көндә мәсеткә йыелышкан авыл халкының һәр береһе буш кул менән килмәгән. Бүген Хапаш авылында Құрбан байрамы тантанаһы үткәрәбез бит инде. Аллаһ Тәгаләнең теләкләренең береһе, бөтә мусулман дөньяһы байрам иткән Құрбан байрамын без дә шул үткәрәбез. Құрбан салабыз, авылдашлар белән байрамдар мөбарәк булһын. Барлык авыл халкына, Башкортстан халкына, Рәсәй халкына тынычлык булһын, дибез инде. Балаларыбыз имен булһын, балдарыбыз иген булһын, игендәребездә матур җибеп алырга насыйп булһын инде. Намаздан һуң ирдәр корбан салдылар, катын-кызлар аш-һу әзерләнә. Ситтән килгән кунаклар да буш кул менән килмәгәннәр. Өфе калаһыннан кайтучы Аднагыловтар гаиләһе мәсеттәгеләргә хәергә сәйдәр һәм дини календарьлар тараттылар.